Менә кызганыч, biz дусларыбызга, танышларыбызга, күрше классташларыбызга иң яхшы муамәлә кылабыз, елмаябыз, иң яхшы күркәм әхлакны, әдәпне күрсәтәбез алар каршында. Кычкырмыйбыз да, аларга акырмыйбыз да, башка төрле начар сүзләр белән әйтеп үпкәләтүдән куркабыз. Әмнә өйгә кайтсак, әтиәнигә иң кырыс муамәлә кала. Бүтән яхшылыкны урамда биреп бетерәбез. Өйгә алып керәбез. Калган иң дурфа мөнәсәбәт муамәлә. Әйткәнемчә вагыз башында бу дуслар, бу танышлар берәр авыр ситуацияда калсак, ташлап китәчәкләр. Берсе дә калмый. Калачак шул без начар муамәлә кылган әти-әниләребез. Шуңа күрә әзерлек, фикерлек, анализ ясый. Кем лаеклырак иң яхшы муамәләгә. Шуңа күрә Алла Субханаһу ва Тааля һәр барчабызга да инде тәүфик, хидаят бирсен. Шушы аятлар белән, хадислар белән вагызланып, әти-әниләребезне хөрмәт итәргә, шушы картлар йортлары да әзрәк булсын иде. Чөнки бер хәзрәт белән сөйләшкән идем. Шушы картлар йортына вагыз сөйләргә чакырдылар да ди. Мәйтәм, ничек соң, балалары исәнме, яки инде балалары үлгән? Күбесенең балалары исән ди. Исән генә түгел ди, шушы районда торалар ди. Моннан да аянышлысы инде, уйларбыз инде, әти-әнине исән торып, ничек картлар йортына илтеп куярсың дип. Моннан да аянышлысы шул районда торады, кайсысы күрше авылда торады, 10 километр, 15, 20, 30 елга бер генә килеп китәләр ди. Шалтыратып хәлләрен дә белмиләр ди. Алла сакласын. Әгәр дә бездә иман, дин булмаса, шушы аятлар, шушы хадислар белән, иман белән тәрбияләмәсә, безгә дә бу җитәргә мөмкин. Алла сакласын. Мусульман илләрендә картлар йортлары юк. Анда балалар сутлаша, мин карыйм ди. Нәр Арабстаннан бер шундый шуны сөйлим дә, шуны белән тамамлыйм. 60 яшьлектәге бабай килә ди, таякка таянып. Авыр эштә эшләгәндер мәйне, 60 яшьтә картайган инде ди. Эшләре дә бик сирак калган ди. Казыйга килә, шариатский судьяга ди. Үзенең энесенә судка бирергә. Беренче фикер тула инде, ширик йортны бүләләр дип, шулай бит. Яки мирас бүләләр дип, шулай ишне бездә. Туганнар душманлаша судка йөри, әтисе әнисен югалткач, яки берәр мирас калдыра. Нәрсә дип судка килә? Әнисенә. Миңа әнине карарга рөхсәт бирегез ди. Энем ди, минем ди авырта ди. Ниндидер хәтерләмим, ширләре бар ди. Камил рәвештә тулысынча әнинең хакын үти алмас дип куркам ди. Мин әле ди таяк белән йөрсәм дә, бәрабәр мин әле ди сәламәтлерәк ди. Бирегез миңа ди хакны ди. Вынесите решение ди. Хөкем чыгарыгыз ди, әнине миңа бирегез ди. Менә тәрбия. Иман, дин. Моны диннән башка психологларда, тренингларда, башка төрле оешмаларда бир. Моны бар тик дин белән. Мин куркам да Аллаһ каршында да, әнием каршында тулысынча хакын үти алмас дип. Бездә сутлашалар, син карыйсың да, син карыйсың. Миңа тиеш тә, миңа тиеш. Алла Субханаһу ва Тааля һәр барчабызга да тәүфик, хидаят бирсен. Шушы әз булса да вагызланып, кичкенә генә булса да нәфесебезне җиңеп, иманга кайтырга, дөрес, ихлас, хакыйкый иманга кайтырга,
телдә генә түгел мактанып йөрергә, ә менә монда керә торган динне алып барга, ихлас күңелдән, күнчелексез, тәкәбберсез, шушы аятларны татбик кыла торган, гамәлдә куллана торган безгә нык таквалык иманнар бирсен.